Хәзер сүз Курган өлкәсе Әлмән районы Ишкүл авылы имамы Рөстәм хәзрәт Шакировка бирелә. Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва салам расулина Мухаммади ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Хөрмәтле президиум, дин әһелләре, кунаклар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кичә секция утырышлары үткәрелде. Мин мәчет һәм татар гаиләсе секция сайлап алдым. Бик әйбәт чыгышлар булды, үрнәк. Минем бүгенге чыгышым шуның дәвамлы дияргә була. Үземнең авылдагы тәҗрибәмне әйтеп киләсем бар. Эшчәнлеге турында мәдәни белем бирү үзәге профилактикалау һәм имин аша рухи әхлакый тәрбия бирү. Балалар һәм яшьләр бер адым каршыга ихлас, бер адым каршыга гаилә. Мин Курган өлкәсе Әлмән районының Эцкүл авылында туып үстем. Безнең авыл татар авылларыннан санала. Авылга нигез салучылар булып Эцкин татарлары тора. Быел Эцкүл авылының оешына 430 ел тула. Авылда 188 кеше яши, шуларның 48-ен балалар тәшкил итә. Хәзерге көндә мин мәдәни билим бирү үзәгендә социаль педагог булып эшлим. Безнең үзәк Әлмән администрациясе тарафыннан 2008 елда оештырылды. Безнең төп бурыч халкыны бердәм итү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм гомумән алдагы авылларны төзегертү. Иң элек балалар һәм яшьләр өчен спорт майданчыгы төзелде. Шулай ук яшьләрне спортка җәлеп итү һәм начар гадәтләрне булдырмый калу максатыннан физик әзерлек секция оештырылды. Мәдәни белем бирү үзәге юнәлешләре. Балаларга һәм яшьләргә рухи әхлакый тәрбия бирү, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап калу. Социаль әһәмияткә ия булган эшчәнчелек алып бару, хәйрия акциялар үткәрү, проектлар төзү. Социаль ятимлекне булдырмау, авыр тормыш хәлендә калган балаларны гаиләләргә социаль педагогик ярдәм күрсәтү. Сәламәт яшәү рәвешен физик тәрбия һәм спортны пропагандалау. Мәдәни мәсьәләләр чаралар уздыру. 2008 елда авылда мәчет төзелде. Аның ачылышында төрле даирәләрдәге кунаклар бар иде. Хәзерге вакытта мәчеттә намазлар укыла, Коран уку буенча, ислам дине нигезләрен өйрәнү буенча дәресләр алып барыла. 2013 елда безнең оешма өлкәбездә үткәрелгән бер адым каршы ихлас дип исемләнгән социаль проектның актив катнашучы булды. Әлеге проектның төп эше гаилә тәрбиясенең рухи әхлакый традицияларын саклап калу, гаилә институтын ныгытуга юнәлдерелгән. Бу проектның кыссаларында социаль әһәмияткә ия булган эшчәнлек алып барыла. Имам белән әңгәмә корырга, мәчеттә экскурсия барырга мөмкин, наркотик һәм исерткеч эчемлекләр куллану кисәтү. Шулай ук мәчеттә төрле мөселман бәйрәмнәр һәм башка бәйрәмнәр үткәрелә. Курбан бәйрәме, Ураза бәйрәме, Обелиск буенда 9 майлар һәм балалар 1 сентябрьдә шул балалар яклау көне һәм башкалар. Һәр елны күрше районда халкыбызның милли бәйрәме Сабантуй үткәрелә. Әлеге чарада безнең оешма актив катнаша. Гаилә клубында дәресләр алып барыла. Эшендәге яхшы күрсәтчекләре өчен безнең оешма дәүләт тарафыннан оештырылган Урал арты балалары бергәләп кайгыртабыз дип исемләнгән проект нигезендә Ярдәм лигасы социаль ятимлекне һәм ата-ана хукукыннан мәхрүм итүне кисәтү дигән проектның гамәлгә ашыру максатында сынау майданчы итеп сайланды. Узган ел без гаиләгә клуб өчен җиһаз булдырдык. Мебель, савыт-саба, методик кулланма әсбәпләр, компьютер техникасы һәм башкалар. Гаилә клубның максаты ата-ана һәм бала мөнәсәбәтендә гармония тудыру, айырулардан һәм абортлардан кисәтү. Авыл халкы өчен күренекле вакыйга булып көнкүрешне чакырылдан авыл ачык һавада музей булып тора. Музейда бик күп информация тупланган, бала тыңлап кына алмыйча күп әйберләрне үзе эшләп тә карый ала. Мин туган якны өйрәнү түгәрәген алып барам. Монда балалар экскурсиялар үткәрергә өйрәнәләр. Музей мәдәнияте белән танышалар, туган якларның тарихын, шәҗәрәне өйрәнәләр. Шул рәвешле балада туган якка, үз халкына, теленә һәм тарихына мәхәббәт, милли үзәң тәрбияләнә. Имин булмаган гаиләләр белән эш 8 ел дәвамында алып барыла. 2008 елда 3 гаилә куркыныч астында булса, хәзерге инде аларның хәлләре әйбәтләнде. Без әлеге гаиләләр аларның балалары белән укытучылар, авыл башлыгы, мөселман дин вәкилләре белән берлектә сөйләшүләр алып бардык.
бары җәмгыятьнең төрле вәкилләре белән эшләнде генә уңышларга ирешеп була. Мәчет имамы белән сайлашу яхшы тәэсир калдыра. Авылның спорт майданчыгында минем тарафтан мини-футбол, яшьләр буенча күнегүләр үткәрелә. Кыш көнне чаңгы ярышлары уздырыла. Безнең оешмада өстәл теннисы да бар. Балалар шул исәптән зурлар да уйнарга бик теләп йөри. Безнең күргән өлкәсе Конгресс татар оештыручысы Юнусов Марат Равил улы ярдәме белән гаилә түгәрәге өчен бина төзелде. Монда авыл китапханасы урнашкан. Китапханада барлыгы 5000 китап исәпләнә, шул исәптән татар китапларын да табарга була. Шулай ук әлеге бинада авыл мәдәният йорты урнашкан. Ул татар милли стилендә бизәлгән. Диварларда татар язучыларының биографиясы белән стеналар урнашкан. Аларның әсәрләре, иҗатлары белән дә танышырга мөмкин. Татар-рус сүзлеге дә бар диварларда. Мәдәният йортында төрле бәйрәмнәр үткәрелә, артистлар килә, шул исәптән татар фольклорының башкаручылар мәдәният йортын үз итә. Шулай ук авылда балачак детство дип аталган үзешкән сәнгать түгәрәге эш алып бара. Әлеге түгәрәк нигезендә балалар фольклор аша татар халкының традициялары, тарихы белән танышалар. Шул рәвешле балаларда милли кыйммәтләре тәрбияви, сакчыл караш тудырыла. Һәр баланың иҗади күнекмәләре үсеш ала. Без татар телен өйрәнү буенча яңа уку елыннан мәктәп балалары өчен түгәрәк оештырырга телибез. Һәр милләтнең нигезе тел. Татар авылларында телне саклап калу бурыч булып тора. Гаиләләрдә татарча сөйләшергә тиешбез. Эшләү дәверендә күп эшләр эшләнде һәм түбәндәге максатларга ирешелде. Халыкның бигрәк тә яшьләрнең иҗтимагый активлыгы артты. Имин булмаган гаиләләрнең саны кимеде. Начар гадәтләре булганнарның саны кимеде. Мәчет ярдәме белән халыкның рухи әхлакый йөзе үзгәрде. Яшь гаиләләр саны артты, яңа өйләр төзелде. Шулай итеп авыл яши. Ул үсәчәк дип горурланып әйтеп була. Без исә татар милли мәдәнияте халыкның милли мәдәниятен, балаларның гаиләләре тәрбиясе үсеш алуын, үсеп килүен, яши бууны рухи әхлак яктан формалашуын телибез. Рәхмәт игътибар иткәнегезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә ул бер авыл мисалында социаль хезмәт, исламда социаль хезмәт итүнең үрнәген күрсәтте. Аллаһ Тәгаланың шәнлегендә шулай разый булып калсын.